Хәерле көн, дуслар! Менә инде без Күргәннәр һәм күрмәгәннәр проектын дәвам итәбез. Мин инде Лаеш районы Габишево бистәсендә. Менә Алсу да кунакта. Алсу Сибгатуллина. Ул инде сәйләннәрдән төрле шундый украшениеләр ясый. Бизәнү әйберләре. Бизәнү әйберләре, да. Сез Алсу ничә ел шөгыльләнәсез инде бу эш белән? Конкрет менә бу юнәлештә татар бизәнү әйберләрен эшләү буенча мин соңгы өч ел шөгыльләнәм. Ә моңа кадәр инде мин гомумән мәктәптән бирле менә кызлар ясыйлар бит инде шундый фенечкалар, браслетлар, муенсалар, аны күптән ясый идем. Ә инде менә җитди рәвештә шөгылемне декретка чыккач башкара башладым, чөнки декретта хатын-кызларның эше юк. Иҗади, иҗади чишмәләре ташып тора. Шуңа күрә мин дә башладым, э, ләкин э, башта э, алдагы бизәнү әйберләрен мин чәчәкләрдән ясый идем. Кулдан эшләм, үзем ясаган чәчәкләрдән фоамиран, полимерная глина, Полимер Ул теге искусственный чәчәктер инде, димме? Әйе, ләкин ул теге сатып алган әзер чәчәктән түгел. Кайбер мастерлар бит сатып алалар да әзер чәчәкләрен тәкыяларга җыялар. Ә мин шул чәчәкләрне дә үзем ясый идем. Алкалар, ободоклар, шундый төрле кольелар, кызык-кызык әйберләр ясый идем. Аннары теге чүлмәктәге композицияләр дә ясый идем, вазалар өчен. Ләкин соңрак анда еш кына суперклей белән кулланырга кирәк инде. Әйе. Минем аллергия тотынды. Ачуга төшкерә башлый идем, аннары мин әйтәм, сәламәтлеккә зыян килә дип, ул эшне калдырдым да. Тиз генә менә шушы стразалар, төймәләр, сәйләннәр белән эшкә күчтем. Сез аны кайчандыр күрдегезме? Менә нәрсәсен этәрде шушы шөгыльгә күчәргә? Чәчәкләр белән шөгыльләнгән вакытта, әлбәттә бит инде төрле социаль челтәрләрдә башка остазларның эшләрен карыйсың. Шул рәттән мин чәчәкләрдән ясалган бизәнгечләр эшләрне дә карый идем. Һәм инде алар арасында күп кенә кызлар бер мәлне шундый зур-зур таҗларга мода киткән иде. Аларны никахларга да кызлар ясыйлар иде, туйларга да ясыйлар иде. Мин инде Бу кайсы еллар иде бу? Саескан кебек. Бу бер 5 ел элек иде. Ә, ага. Минем менә Шундый мода иде, уртанчы, да? әйе, уртанчы кызым туарга әзерләнә генә иде әле. Ул шундый мода иде, ул менә бөтенесе шуны ясый иде. Ләкин миңа шулай тоелган гынамы инде ул, белмим. Ага. Һәм инде мин дә саескан кебек теге күзләрем янып, мин әйтәм, чәчәкләр ясый алмасам, менә моны булса да ясарга кирәк диеп, беренче таҗымны мин иремнең сеңелесенең никахына ясаган идем. Ул шундый матур килеп чыкты. Без аның никахына әзерләнгәндә, икәү бер шундый образ уйлап таптык. Никах бит инде ул туй кебек. Анда да кызларның шундый бердәнбер буласылары килә, кабатланмас буласылары килә. Без аның белән шундый күлмәген дә уйлап таптык, күлмәккә бөтен бизәкләрен дә уйлап таптык. Ләкин мин Мәскәүдә торып та, мин анда бөтен кибетләрне йөреп чыктым, шундый зур корсак белән. Аңа туры килә торган, образына, күлмәгенә туры килә торган таҗ таба алмадым. Менә чынлап әйтәм. Мин әйтәм, Ул татарча булга тиешме соң? Ә? Татарча булга тиешме? Ул татар орнаментлары белән булга тиешме? Или башка төрлеме? Ул, ул төс, ул ал төстә булырга тиеш иде. Менә хәзер мин сезгә күрсәтәм. Бөтен сатылган таҗлар, алар менә шундый төстә генә иде. Бөтенесе менә шундый типта иде. Ә, всё, Ә аңа аңладым. ал, ал төсле ташлар белән табып булмады берничек тә. Шуңа мин әйтәм, әйдә, мин сиңа үзем ясап карыйм. Минем как раз беренче опытым була дим инде, беренче тәҗрибәм. Шундый матур килеп чыкты ул. Шуннан соң инде Минем эшем бик яхшы китте дияргә була. Сезне белә башладылар дигезме? Әй, мин шундый танылган булдым. Бу Мәскәүдә булды инде, димме? Никахы аның Татарстанда булды, ләкин бөтен образны мин Мәскәүдә ясаган. Ә, сез, менә әйтергә кирәк инде, сез инде Мәскәүдә яшәдегез, әйеме? Әйе, әйе, без Мәскәүдә яшәдек гаиләбез белән. Бер 5-6 ел шунда яшәдек. Әле шундый кызык, Мәскәүдә яшәгәндә минем күбесе заказлары Татарстаннан иде. Әйе. Һәрвакытны Татарстанга почта җибәрәм. Ә Татарстанга күчкәч, Мәскәүдән килә башладылар заказлар. Мин әйтәм, соң мин Мәскәүдә торганда сез кая булдыгыз, дим. Ә сез Мәскәүгә җибәрәсез, әйеме, заказларны? Мин бөтен ил буенча, бөтен дөнья буенча җибәрәм. Чит илгә дә җибәрәм, Германиягә җибәргәнем бар, Австралиягә, Канадада бар минем зур изүем, Казахстан. Менә хәзер соңгы вакытны әле бик четерекле хәлләр булгач дөньяда, әле чит ил заказларым туктап тора. Әле әлегә Россия. Ә күбрәк сез менә алайса әйтеп узыгыз инде, нәрсәләр ясыйсыз менә? Хәзер гомумән менә бу каталогта инде шундый мин якынча гына күзаллау өчен шундый таҗлар да ясыйм. Мин аларны пайка дигән ысул белән. Минем үземнең паяльнигым бар. Пайка белән ясыйм. Пайка белән ясасаң, ул шуны бик аккуратный һәм ныграк була инде. Аннары хәзер әйтәм, соңгы 2 елны мин күбрәк шундый татар юнәлешенә басым, басым ясыйм. Шундый үзем уйлап чыгарган изүләр. Минем изүләрне хәзер инде күбесе телевизордан күргәч тә таныйлар. Бер кыз кичә язып. Үзегезнең стиль бар сезнең, әйеме? Әйе, әйе, менә Аллага шөкер, үземнең юнәлешемне, үземнең почеркымны таптым. Ә, Аннары чулпылар ясыйм. Мин чулпыларны бер 4 ел элек ясый башлаган идем һәм мин шундый бер яңачалык керттем. Чулпыларны алкаларга әйләндереп була. Менә шундый элмәкләр беркетеп, аларны алка кебек тә киеп була, чулпы кебек тә киеп була. Хәзер инде карыйм, күп кенә башка остазлар. Кешегә кирәк булаймы? Ә? Кеше моңа кызыксына инде бу әйбер белән. Кеше кызлар кызыксына инде. Кызлар бик нык кызыксына. Хәтерлим әле, 3 ел элек мин беренче тапкыр һәм бер тапкыр гына Печән базарында булган идем. Әйе, монда Казанда инде. Гомумән, миңа шундый ярмаркаларга әзерләнергә бик авыр, чөнки минем менә сатуга әзер әйберләрем юк, мин заказларны да көчкә-көчкә генә өлгерәм. Ой, менә хәзер без бүген дә әле таба алмадык менә. Әйе, менә Шушы гына бар әйме, берү генә. Шушы гына. Бөтенесен дә уже җибәреп барасыз, әйме? Әйе, әле ясарга өлгереп тә алмыйм. Менә хәзер минем 5 кешедән торган чират бар. Әлдә яра минем заказчикларым шундый аңлаучан, минем өч бала икәнен дә беләләр, өлгермәгәнне дә беләләр. Әйе. Беркайчан да нигә шулай озак ясыйсыз дип тә әйтмиләр. Ләкин мин алдан әйтәм инде, ашыгыч булмаса, заказыгызны алам. Ну, шундый исключение формасында инде ашыгыч заказларны шулай ук алам, ләкин алдан ук әйтеп куям инде. Шуңа күрә ярмаркаларга мин әзерләнә алмыйм. Миңа һәрвакытны, менә аена бер тапкыр булса да, берәр чакыру килә. Кремльгә дә чакырганнар иде, күргәзмә кебек ниндидер бер мероприятие бар Әйе. иде. Мин әйтәм, дуслар, өлгерә алмыйм, чөнки миңа менә бу өстәлне тутырырлык әйбер ясар өчен өч ай эшләргә кирәк. Менә өч ай. Әйе. Чөнки менә бу чигү дә, менә бу бер изүне чигү, Әйе. бер ике-өч атна була. Ка сузылаймы? Әйе, чөнки чигү эшен көне буе чигеп утырып булмый, аны бер-ике-өч сәгатьтән соң арка, күз, бөтенесе уже нитә. Ял итеп, ял итеп эшләргә кирәк инде. Әйе, ял итеп эшләргә кирәк. Ә бу сез кечкенәрәк әйберләрне менә күпме вакыт ясыйсыз менә? Төрле төрлесе бардыр инде, әйеме? Әйе, төрлесе бар. Менә шундыйрак чулпыларны бер кичтә ясарга мөмкин, аларны пайка белән ясыйм инде. Болары тагын да җайлырак ясала. Ә сез бу менә бу Чималны каян аласыз соң, татарча әйткәндә? Теге менә боларны әйберләр. Материалларнымы? Төрле интернет кибетләрдән алам. Үземнең инде тикшергән поставщикларым бар. Хәзер алар бик нык кыйбатайды. Алар тоже кыйбатланды, әйме? Нык кыйбатайды. Алар Россиядәнме соң алар или чит илнекеме алар? Китайдан да бар, Төркиядән дә бар. Америкаларныкын алганым юк иде. Индиядән, менә чик чиккәндә Индиядән бик күп материаллар алам. Ә менә сез үзегез өчен аңлагансыздыр, ни менә русча әйткәндә целевая аудитория бар инде. Менә сезнең әйбердән алучы кемнәр алар менә? Нинди кешеләр? Әйтәм. Милләт турында кайгыртучылармы алар, яисә аларга просто ниндидер чарага кирәкме ул? Юк. Аның андый гына түгел. Без дә кызлар белән күп сөйләшкәндә, иптәш кызлар белән шундый нәкъ биргән сорау биргәннәр иде. Иң кызыгы, менә Печән базарында урыс кызлар бик күп чулпы алдылар. Бүләккә дә алдылар. Аннары Мәскәүдә мин бер бер мәҗлестә катнашкан идем. Башка остаз, ул менә чәчәкләрдән, ул прям чын дизайнер, показлар ясап, ул безне шундый иҗади кызларны кунакка шундый девичникка чакырган иде инде. Һәм барыгыз да, әгәр дә үзегезнең кул эшләнмәләрегез булса, алып килегез, кызлар, шундый уртак түгәрәктә бүлешербез, кемгә кирәк сатып алышырбыз дип инде, бер-беребезне поддержать итер өчен инде. Мин биш, биш, не, биш бизәнү әйберләр алып килгән идем, алка, чулпылар анда, хәтерләмим инде нәрсә булды. Бер урыс кызы бөтенесен сатып алып китте. Әйе, аңа нәрсә кирәк соң ул? Мин яратам менә шундый, ди. Восточный шундый, красивый, ди. Менә шулай. Урыслар да ала. Ну, моны, димәк, теге күбрәк шул теге кеше специфический продукция инде бу. Әйе, Русча әйткәндә. әйе. Бу, бу һәр көнне кия торган әйберләр Әйе. түгел. Аның өчен башка мастерлар Моны бар. изначально кешенең башында фикер бар инде, монда әйбер турында или ул кызыксына, яисә аның Әйе, кызык әйе, әйе. күңелле ул аның белән. Великолепный век дигән сериалны яратучылар минем, менә бөтенесе Ә. минем клиентлар. Әйе. Алар инде теге таҗлар анда. Менә мин соңгы вакытта бер брошка ясаган идем. Ул шундый кызык, ул үзе османский тюльпан формасында, төрки стильдә, әйеме? Әйе. Ләкин мин аны шундыйрак иттереп үзгәрттем, ул шундый менә татарча, төркичә османский тюльпан булып чыкты. Ага. Аны татарлар да ала, аны Мәскәүдә бер ир-ат өченчене заказ бирә. Баштан хатынына, аннары әнисенә, аннары тещасына, бөтенесенә ала. Ә монда менә коробкада әллә нинди язулар бар, әйеме? Аңламыйм мин кайберсен, әйеме? Ой, Болар мин нәрсәләр сиңа соң? сөйләп бирим әле. Алар шул теге готовый продукциямы бу? Юк, юк, менә бу материаллар. Ә, материаллар. Менә коробка, коробка материаллар. Юк, менә бу яра лента дигән аңлыйм инде. Фото дигән разные. Әйе. Бисер, страз, сип дигән упак, фетрлар нәрсә соң алар? Фетр, фетр ул шундый хәзер кызык булса, күрсәтим әле сезгә. Фетр ул шундый киезгә ошаган материал, әйеме? Әйе. Сез шуңа шул теге сәйләннәрне куясыз, Нәкъ шуңа без э, сәйләннән э, теге орнаментлар чигеп, шуны бу э, брошь чиккәндә основание. Менә шуңа чигәбез инде. Чөнки ул бик ныклы һәм бик шундый пластиклы. Менә алай да бөгеп була, бөксәң дә аны турайтып була. Менә шул технологиясе шундый аның. Фетрга изүләрне дә фетрга чигәбез. Аннары кисеп э, изнанкаларын ясыйбыз инде. Әйе. Упак инде бу упаковка минем теге үземнең хәзер э, теге почеркны булдыргач бит инде аның бизәнү әйберләрен пакетка тыгып җибәреп булмый бит. Матур иттереп коробочкалар. Мин шундый кара коробкада алтын шундый логотип белән җибәрәм. Минем бизәнү әйберләрен Алсу Сибгатуллина язасызмы? Хәзер күрсәтәм. Менә алды почтадан, барды, бүләккә тапшырды. Бөтенесе әзер булырга. Сразу бүләк итеп бирде инде. Әйе, бөтенесе әзер булырга тиеш, минемчә. Бусы махсус дизайнерлар белән бергә уйлап тапкан логотип. Менә шундый кара, чем кара коробка өстенә шулай итеп ябыштырылып Бу сезнеке генә инде. Әйе, бу минем менә АС Алсу Сибгатуллина. Шундый менә алтын кәгазьләргә төрәм. Барысы да шундый купшы булсын дип. Аннары һәрбер бизәнү әйберенә мин менә шундый кечкенә генә салфетка куям. Чөнки кул белән тотканда менә бу стразалар, бигрәк тә зур стразаларда отпечаток кала. Һәм инде ул кояшта бик үк нык ялтырамаска мөмкин. Яисә, мәсәлән, алкаларны кигәндә, кызлар теге лак для волос сипкәндә, духи ялгыш сипкәндә эз калмас өчен менә Шундый махсус салфеткалар да куям. Бу нинди барабаннар соң бу? Бу минем минем слабость. Мин шундый кызык кеше инде, мин әйтәм. Әле сез мине ни, шундый чәч белән күрдегез. Гадәттә мин шәмәхә чәч белән йөрим. Әле э, мастерым янына. WhatsAppта сезнең фото тора шундый. Әйе, ул минем чын чәчләрем. Ул теге фотошоп та түгел, мин нәкъ шундый прям Ут шамаха чәчтә яратам, белмим менә. Сез рок нитәсезме әллә, яратасызмы? Әйе, рок яратам. Үзем татар, татар бизәнү әйберләре эшләсем дә. Мин Илһам Шакировны да үлеп, үлеп тыңлыйм, рокны да яратам. Ә инде мәктәп вакытында үзем музыкаль коллективта йөри идем. Музыкаль белемем юк, мәктәп бетермәдем, ләкин мин самоучка, менә гитара да бар минем. Ә, әле мин гитараны күрмәй торам, кара син. Әйе, ул минем шунда ялгыз гына ята. Теге тырнаклар озын булганда аның белән уйнап булмый. Сезнең теге бөтен нәрсәки иҗатка бәйләнгән инде монда. Әйе, шул бер зур хыялым бар иде. Бер шундый менә үземнең почмагым булсын дип, менә шундый стеллажлар булсын дип, менә үземнең хыялымны әкренләп тормышка ашырам. Күршеләр Аллага шөкер, күршеләр зарланганнар юк, алар ишетми дип ышанам. Алар ишетми. Ә сез белемегез буенча кем? Журналист. Менә бит безнең. Журналист һәм икенче белемем маркетолог. Ә сезгә алайса теге дут шикеллеме акча китерәме соң бу эш сезгә? Акча менә бу минем шөгылемдә өченче урында. Беренче урында заказ ясаган кешемнең, клиентымның ничек әйтергә? Довольный булуы. Довольный булуы, әйе. Бизәнү әйберләрен ошатып кабул итеп, рәхәтләнеп, бөтен мәҗлесләрендә киюе, шатланып-шатланып миңа фотолар җибәрү, менә шунысы иң мөһиме. Чөнки син акчаны аласың, әгәр дә клиентың довольный булмаса, ул акчадан бернинди рәхәтен дә күрмисең. Икенчесе, минем үземнең шул иҗади көчемне багышлау. Ә өченчесе инде акча. Ну, акча чынлап та өченче урында. Чөнки акча кирәк, менә бу материаллар, алар бик кыйбатлы Әйе, менә шуны әйтәм инде, аңа бит аңа тоже акча кирәк аларга. Әйе, әйе, алар, алар бөтенесе шул материалларга китеп тә бетә инде. Әйе. Акча эшлә, БМВларда йөрмим мин анда. Үзегез ясаган әйберләрне үзегез кимисез, әйме? Әйе. Аның аның бер җитди сәбәбе бар. Минем ясаган әйберләр, алар бит инде шундый милли. Әйе. Ә минем гардеробта бер милли әйберем дә юк. Һәм инде шушы хатаны төзәтергә кирәк. Шуңа күрә инде мин менә татарлар, татар кызлары арасында берәр шундый үземә, үземнең күңелемә хуш килгән дизайнер эзлим. Шәхси үземә берәр милли төсмердә, ләкин заманча кием тектереп, чөнки мин бит әйттем инде, шәмәхә чәч белән җөрим гадәттә диеп, әйеме? Менә бер-ике көннән соң буятам инде. Шундый бер максатым бар, бер теләгем бар. Милли бизәнү әйберләрен заманча таләпләргә яраклаштырасы килә. Әйе. Чөнки менә хәзер татар дизайнерларына бер каршы сүз әйтәсе килми. Ләкин менә карыйм, менә мин инде күпме эзлим. Бөтен татар дизайнерларының эшләре шул я принт кына ясауга килеп тоташа, я берәр җирдә чигү. Ә мин менә кызыклы форма эзлим. Ул менә ул булсын озын, ул булсын чапан, ләкин ул шундый менә заманча булсын иде. Менә дә сезгә даже тотып әйтергә бер кешем дә юк менә, менә шундыйрак типта диеп. Әйе. Бар кайбер дизайнерлар, ләкин мин аларны аңламыйм. Алар татарча, ләкин артык заманча. Исемнәрен әйтмим, ләкин мин карыйм да, юк, мин мондыйны киясе килми. Бу теге слишком диләр бит инде, бик артык минем өчен. Шуңа күрә әле менә үземнең киемгә, үземә образ тудырырга берәр дизайнер эзлим инде. Күрсәтим әле сезгә үземнең байлыкларымны. Бик шулай тезелеп торалар теге ялтырап. Менә беләсезме, мастерлар арасында таҗ ясый торганмы, чәчәк ясый торганмы, тегүчеләр арасындамы, неважно. Шундый сүз бар, хомячья болезнь дип атала, хомяк чире. Мин аны миндә генә шулай дип торам. Ул ялтырап әйбер эзләүме? Әйбер эзләү, әйбер менә шулай җыю. Ул менә чыннан да чир дисәң инде теге шопоголиклар бит инде кием эзлиләр. Ә безгә кием кызык түгел. Без теге интернет сайтка керсәк, сайлыйсың, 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 соңыннан карыйсың, О, шуңкадәр акчага сайлаганмын. Ә бөтенесе дә как будто бы кирәк. Менә шулай итеп, менә шулай итеп җыела ул, менә карагыз. Болар нәрсәләр соң болар? Болар пыяла стразалар. Алар үзләре шундый асылташ кебек, ләкин алар пыяладан ясалган инде. Сатып алсыз инде тоже. Әйе, бөтенесен. Мин инде теге бик күп шундый объемный әйберләр ясаганга, мин аларны оптом алам. Оптом алганда инде алар, әлбәттә, Очсызракка төшә. Очсызракка дип инде бик очсыз түгел инде. Бер сумга төшәдер инде. Әйе. Менә шундый махсус шушы стразларны утырта торган шундый цапалар да бар. Бит бу торды име, бу нәрсәгә кирәк соң бу? Бу карап тора. Сөембикәнең калпагы. Ой, аның шундый бер кечкенә генә тарих түгел инде. Бу кеше сораган заказ түгел, бу шәхсән үзем өчен ясалган. Әлмәт шәһәрендә бер-ике кыз ел саен шундый чара уздыра, Костюмированный вечер. Аларның төрле темалары бар. Беренче тема иде Народы мира. Әйе. Мин анда индеец идем. Мин анда шундый үзем өчен роуч ясадым, шундый зур, махсус теге аккошларның канатларын заказывать итеп. Аннары икенче тема киногерой иде. Мин анда Рэй Скайуокер идем, теге Звездные войны киносында. Косплей дип атала инде ул. Ә хәзер бу тема Легендарные женщины дип атала иде. Анда инде дөньяда танылган, үзләренең шундый вкладларын керткән хатын-кызлар булырга. Мин инде Ә минем күптән хыялым бар иде, Сөембикә колпагын ясарга. Әйе. Ә берсе дә заказывать итмәгәч, болай гына аны ясап утыру кызык түгел бит Шулай инде, инде. Артистларга да әйткәләгән идем, кызлар, берәрегезгә кирәкме, әйдәгез, шундый шикарный образ ясыйбыз. Юк әле, юк әле, юк әле. Хәзер инде мин әйтәм, менә бит инде ул причина. Всё, мин әйтәм, мин Сөембикә булам. Аннары менә шундый колпак ясадым инде. Ул әле шундый авыр, аны кич буе кия-кия. Легендар шәхесләр дигән нидә сез моның Сөембикә булачаксыз инде. Мин булдым. Ә, булдыгыз ул. Мин сезгә фотолар да җибәрәм. Аның шундый шикарный фотолар бар әле. Вот. Шундый ике атна ясадым инде мин бу колпакны. Тоже пайка белән. Бу нәрсә соң бу? Нинди материалның основасы? Менә шундый кечкенә-кечкенә генә филигрань дип атала ул. Сез аны ябыштырдыгызмы шулай? Аларын бер-берсе белән пайка белән ябыштырасың, әйе. Ә мин моны теге тулы әйбер дип торам теге тимер. Юк, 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 менә бу колпагын үзем выкройкаларын ясап, ябыштырып, аннары инде бизисең. Менә бу хаситәне шулай ук шул образ өчен ясадым. Ә, ага. Әле тамашачыларыгызга әйтәм, мин соңрак Контакт социаль челтәрендә менә шушы хаситә буенча кечкенә генә мастер-класс ясадым. Әйе. Үземнең менә эшләгән вакытны төшереп бардым Әйе. инде. Бәлки, мин әйтәм, була бит инде теге биюгә йөргән кызларга кирәк була. Ә ул шундый җайлы гына ясала. Әйе. Шуңа күрә, ни, карагыз. Карасыннар инде. Әйе, карасыннар. Гомумән, мин бик еш шундый кечкенә-кечкенә мастер-класслар төшерергә яратам. Мин жадный түгел.